Ты там Ксару. Я запустил? Ксару, да? Азрак якынрак килегез, юл өстендә басып тормагыз. Монда керегез, кунаклар үтегез искә. Тумандар арыш кырларында, тыныс кына изрәп ятканда, җырлар белән таңды уятырга, Хандугастар канат какканда, аяз күктән кара болыт булып, фашист кызгындары килделәр. Ут һәм үлек сәсеп олый-олый ил өстендә осып йөренеләр. Асы нәфрәт, сикһез ярһау белән дошманына халкым ташланды. Азатлыгы өчен туган илдең авыр көрәш йөрдә башланды. Hürmetli ağdaşlar, kilgen kunaklar, okuwçylar, 1941 yıldan 22 iyununda faşistik Germaniya tınыс il sektarın yemirip, tınıslık durağındağı kelişuwdy bozup, Sovetlar Soyuzynyň tınыс il sektarın yemirip, ilibizge kara hürmün taratıp, onun bağlaryn, ölkenderin, katındarın zar yılatıp batıp kirdi. Uzun 4 yılga hudulgan milyonlarsa umurlardy kıygan büyük vatan huguşy başlana. Бұл әфәт илдә республикала яшәүче һәр гаилә, һәр кеше ягышында тәрән уңалмас яра калдыра. Büyük Vatan Huгышына Азмай авылынан 236 кеше китә. Шуларның 98 генә туган җиренә әйләнеп кайту бәхетенә ирешә. 138 кеше ватан өчен изге көрәштә курбан булдылар. Былтыр Азмай авыл йыелышында Büyük Vatan Huгышында катнашкан авылдашларыбыз истәлегенә, ветерандар истәлегенә һәйкәл куярга килешкәйнек. Бұл мәрхәмәтле эшкә бөтә авыл халкы дәррәү кушылды. Мөмкинчәлекләренә карап һәркем материалда, моральда ярдәм күрсәтте. Бұл турала кыскасы гына Эльвира Карим кызы һөйләп китер. Рәхим итегез, Эльвира. Hürmetli авылдашлар, якташлар, кунаклар. Büyük Yengü bayramı barыбыз исендә улы байрам. Ушта Yengü яулаган атай-олатайларыбызды безнең исемен мәңгеләштерү безнең бурыс булып тора иде. Изге башлангысты дәрәү күтәреп алган бөтә кешеләргә дә зур итеп рәхмәт. Бир генә арала ушы якташларыбыз, авылдашларыбыз, тугандарыбыз бөтәһе 366 мең акса йыелды. Бир көндә генә. Һәм ул аксаның хөдемтәһен күрәһегез әле. Айрылса яшьләрнең әүдемлеге мактауга һәм хуплауга лаек. Эштән, вахтынан кайткан ханаулы гына вакытларын ошо улы бийек эшкә багышлап, күнен-төнен янып, эште yerine yetkirip башкарган егетләр булганда бирешмәясәк әле Аднай авылы. Авыл yerinde iş бик күп. Тик һәркем изге эшкә үз өлешен индерергә тырышты. Вакытларын, аксаларын йәлләмәгән ир-егетләребез. Халиков Рәүф, Сиддиков Фидан, Сиддиков Закир, Мухаммедшин Рифкат, Шугаипов Айдар. Олар бүдә эштә башлангысты күтәреп, һәр эште башлап йөрүче кешеләр булды. Бүтәһенең дә исеме яңгырамаганга асыланмасын дип ышанабыз. Бурзаханова Люция Алпай улы яшьтә булуына карамастан, ошо эштә иң әүдем агыйней булды. Урам буйлап аксайып китергә дә, һәрбер субботникта катнашусыда, һәрбер яңлыкты да күтәреп алусы у булды. Оңа аерса зур рәхмәт. Киләсәктә ошо урын, область урыны
изге урынга әйләнер дип өмет итәбез, ышанабыз. Ситтән кайткан авылдаштарыбыз, якташларыбыз килеп якындарын ишкә алыр, ягүрләргә баш иер, рәхмәт әйтер өчен балалары килер. Матур итеп агастар, сескәләр утыртып, авылыбызның иң ямьле күркәм урынына әйләндерәйек. Илебездә тыныслык булһын ине, дигән теләктә яшәй барыбыз да. Барыгызга да зур рәхмәт, сәламәтлек, уңышлар, именлек теләйм. Байрам белән барыгызны. Һәм бына без бүген еңү көнендә Бөек Ватан һугышында һәлак булган фашист илбасарларын еңеп кайткан авылдаштарыбыз хөрмәтенә эшләнгән мемориал һәйкәл асу тантанасына йыелдык. Сегодня, в этот торжественный день, мы собрались с вами на открытие памятника воинам-землякам, участникам Великой Отечественной войны, всем тем, кто ушел в бессмертие, и всем, кто победил. Сегодня мы говорим этим храбрым воинам спасибо. Митинг, посвященный открытию памятника воинам-землякам, участникам Великой Отечественной войны, объявляется открытым. Слово для открытия митинга предоставляется главе администрации сельского поселения Демский сельсовет Кадак Сергею Михайловичу. Добрый день, уважаемые земляки, гости, приглашенные. Вот и свершилось то, ради чего мы затевали все это. Это поистине была народная стройка, которую мы все-таки довели до финала благодаря вашим усилиям и вашим стараниям. Вся она была построена на пожертвование денег населения. Это дорогого стоит, поэтому честь и хвала вам всем. О том, что вы помните про то, как наши деды завоевывали победу, отстаивали ее, как она ковалась. Практически все это через каждое семью прошло. Сегодня, в 77-ю годовщину празднования Великого Дня Победы, мы открываем этот мемориал, который будет теперь в деревне, я знаю, как одно из очередных памятных мест, которые будут приходить люди и помнить о том, что сделали наши предки для того, чтобы мы жили под мирным небом. Спасибо вам и с праздником! Еңеү өчен атай-олатайларыбыз, балаларының якты киләсәге, тыныс тормышы өчен янен-тәнен аямаган. Шуның өчен без Бөек Ватан һугышы ветерандарын бер касанда онытырга тиеш түгелбез. Был елларны ничек онытаһың? Ил язмышы кылыс йөзендә, ир-егетләр китте яу кырына, алып көсе тоеп үзендә. Ирләр китте, кызлар илап калды күпме катындар. Туйда кигән күлдәк тұрып қалды, күпме бала қалды етімдер. Мы навсегда сохраним благодарную память о тех, кто защищал нас, спас от фашизма, принес мир народам. Мы учимся у них стойкости и верности Родине. Никогда не погаснет в наших сердцах свет победы и вечная память. Слово предоставляется главе администрации муниципального района Бишбулярский район Республики Башкортостан Зарипову Артуру Мухлисовичу. Добрый день, уважаемые ознаевцы, гости нашего района. Сегодня мы собрались с вами в преддверии великого праздника. Завтра мы отмечаем очередную 77-ю годовщину победы в Великой Отечественной войне. Отмечает не только наш район, республика, вся страна. Сказать, что это праздник, хороший, красивый, добрый праздник, но праздник, можно сказать, со слезами на глазах. К сожалению, вот на сегодняшний день у нас в районе осталось всего 2 участника Великой Отечественной войны. Это Миронов Александр Петрович, житель села Бишбуляк, которому совсем недавно исполнилось 95 лет, и ваш земляк Сулейманов Абузар Юсуфович, который уже воевал более поздние сроки, уже на Корейский фронт, но он тоже является приравненным участником Великой Отечественной войны. С нашего района только на фронта Великой Отечественной войны ушло 10 846 человек.
Вроде бы маленький район, да? Небольшой район, считайте, 10 846 человек. Из них половина не вернулась с фронта. 5440 человек не пришло с фронта. Это, ну, можно сказать, наверное, ни одной семьи не обошла потеря в то времена. Каждая семья потеряла отца, деда, сына. И особенно отрадно, вот, когда вот приезжаешь открывать вот такие вот красивые мемориалы. Сегодня что мы можем сделать? Мы можем сохранить память о тех людях, которые воевали, которые отдали свою жизнь за нас, за молодое поколение, за наших детей. Маленькое село Ознаево, вот сейчас выступающие говорили, вот маленькое село Ознаево, я не знаю, в военные годы сколько здесь человек было, но я предполагаю, наверное, человек 500, наверное, проживало, да? 500-700, наверное, где-то. Даже вот с такой маленькой деревни, если считаете, 130 человек не вернулось, и 90 только человек пришло живыми с фронта. Это, считайте, больше половины деревни ушли на фронт. Маленькая деревня, а столько человек. И так, в принципе, наверное, в каждой деревне, в каждом селе, в каждой семье, наверное, такое происходило. Сегодня открывается, вот на самом деле, для ознаевцев такое историческое событие. Открывается обелиск. Обелиск, где, я уверен, все имена ваших близких, ваших родственников нанесены. Особенно хочу сказать большое спасибо тем, кто участвовал в строительстве этого обелиска. Честно скажу, это вот инициатива была самих жителей. Вы знаете, что вот там вот у нас около СДК небольшой обелиск погибшим участникам Великой Отечественной войны был, да? Но вот ваша инициатива в прошлом году, что нужно построить достойный обелиск, и вот когда сегодня такая красота получилась, это, конечно, дорого стоит. Я вот честно говорю, здесь ни одного бюджетного рубля здесь нет. Здесь все сделано силами односельчан, здесь все сделано за счет тех средств, которые вы, кто-то со своей пенсии, кто-то со своей зарплаты, да, кто-то, может, из каких-то там своих сбережений все отложил. А это ведь все не так делается. Это, если только посчитать, здесь порядка, ну, более 500 тысяч только материалы и все остальное, это не считая труда. А труд все делали субботниками, своими силами, своими средствами. Я недели 2 назад приезжал сюда, как раз, когда объезжал по посевным работам, как раз заезжал сюда, и здесь несколько человек работали. Я еще тогда у Федана спросил: Федан, успеваем мы? Федан, все мы до 9 мая сделаем открытие. И вот на самом деле сегодня какой прекрасный обелиск получился. Я, наверное, буду, не знаю, прав, не прав, но, наверное, один из лучших обелисков в районе получился вот этот. Потому что я все обелиски знаю, все обелиски проектов. Это будет, на самом деле, один из лучших обелисков. Когда видишь, как люди стараются, делают сами своим трудом, хочется как-то и тоже как-то помочь. И видно, что люди вот так вот сегодня согласны субботниками этим делать. Мы сейчас с Сергеем Михайловичем пока стояли, общались здесь, мы предлагаем вот эту территорию, которая въезд вот сюда, вот перед парком, мы, наверное, вот там все равно надо и перед ФАПом немножко асфальт. И это мы вот сюда, давайте асфальт вот сюда перед этим положим, чтобы можно было в любую погоду, в любую грязь, в любой Сергей Михайлович, зайти нормально, не замораться, как говорится, обувь и сделать. Это такой небольшой наш вклад будет, вклад сельсовета в это дело. А сегодня, друзья, мы с вами живем в непростое время. Все равно я об этом хочу сказать несколько слов. Наши деды, которые погибли вот 77 лет тому назад, да, кто-то и больше, они, наверное, сейчас лежат и, честно говоря, переворачиваются, как говорят, и в гробу переворачиваются, что сейчас творится в мире. Никто не думал тогда, 77 с лишним лет тому назад, что когда-то появится нацизм в новом обличии,
что когда-то та победа, которую наш простой советский солдат выиграл, да, будут все приписывать себе. И американцы, и западные страны говорить, что это мы победили фашизм. А сейчас они с другой стороны смотришь, как они помогают развитию этого фашизма. Не очень все просто. Практически весь мир, считайте, объединился против нас. Мы остались практически одни, и только, может быть, несколько наших союзников. Поэтому служат на Украине и наши, с нашего района служат. Буквально недавно похоронили тулубаевца, парня Алаярова Фадиса Фанзилевича. 21 год ему был. Но я думаю, что они воюют за правое дело. За то, чтобы наши дети, мы не оказались в руках нацистов. Поэтому, как бы тяжело ни было, надо эту операцию, спецоперацию и поддерживать. Да, тяжело. Тяжело будет без каких-то импортных товаров, но я думаю, без всего этого можно обойтись. Самое главное нам сейчас для всех мирное небо над головой. Здоровья вам, благополучия. Пусть никогда в жизни никаких таких страшных войн на нашей памяти и на памяти наших детей не будет. Еще раз всем спасибо за работу, всем, которые здесь работали. Большое искреннее спасибо и низкий поклон. С праздником вам всем большое. Забыть прошлое, забыть все горести и невзгоды всех, кто вынес эти страшные лишения ради нас, значит предать память о людях, погибших за счастье Родины. Нет, ни нам, ни нашим детям забывать об этом нельзя. Мы будем помнить об их подвиге. Мы вечно будем чтить память всех, выстоявших в те годы, отдавших свою жизнь за победу. Хәзер хүзде Бишбүләк районының баш архитекторы авылдашыбыз Мөхәммәтшин Рауль Рахимуллына бирәбез. Hürmetli avuldaşlar, konaklar, mına иң беренче 9 май Бөек Еңү көне менән кайнар котлайым. Һәм нашы обелисканы башкарып чыккан бите авылдашларга гына түгел инде бите директор ярдәм итәргә тырышты бит инде. Менә күреп торабыз нинди прекрасный обелиск, даже обелискта тибәйти булмай, аны мемориал, целый мемориал килеп чыккан. Менә авылдашлар сезгә зур рәхмәт. Шулай итеп бер дәрҗәү тотынып, ошо эште башкарып үтүегезгә һәм алда көннәргә только саулык, сәламәтлек и хугышты күрергә язмасын башка бергә. Рәхмәт. Хугыш авылдагы һәрбер йортты тетрәтә. Тормыш карт-коры, атын-кыз, бала-сага кулына кала. Игенендә игергә, балаларны да ас ялангас итмәскә, хугышка төрле йылы киемнәр дә ебәрергә. Бетмәс-төгәлмәс налогын да түләргә туры килә. Нельзя забыть тех, кто помогал воинам в их ратных свершениях, кто кормил их, поил и обувал, обеспечивал их оружием, это труженики тыла. Они в глубоком тылу совершали трудовые подвиги, без которых не было бы побед на фронте. Эх, апайдар, хугыш елдарында, теңкәләргә тейде авырлык, заман авырлыгын күтәрергә, зур кайгылар баштан үткәрергә, кайдан тылсымлы көз таптыгыз да, кайдан алдыгыз сез сабырлык. Сезнең сабырлыкка, батырлыкка мәңге хайран калырлык. Бала-сагы хугыш елдарына тура килгән Мирзаханова Люция апайга сүз бирәбез. Рәхим итегез. Хөрмәтле авылдашлар, әйбез хугыш балалары хугыш вакытына туры килдек. Атайларны күрмәдек. Икебезгә бер атай да юк. Әсәйләребез дә ияреп, бәләкәй сакланып эшләнек мәктәп елларында да яйгы көннәрдә, писаннарда өйдә йөри торгайнык. Әсәйләребезне тырыштылар фронт өчен, төннәр буе нәскиләр бәйләнеләр, мойлар эретеп, бәрәңгене тукмаслап, киптереп келгәнем әле хәтеремдә, советка мин инде күтәрешеп ияреп килдем. Шунда тупсадан менәлмәгәндә ул мине күтәреп мендергәйне. Шуннан шул сугыш вакытында
Шондай ауыр заманнар болды бит инде балалардан алып, без атайлар юк. 7 классны беткәстән ятим балаларны урманга ибәрделәр, ана урман кистеләр. Хатын кызлар авылда эшләнеләр бит инде. Ял белмәне, элек ялны уйлаган кеше дә юк иде, только фронтысын тырышырга дигән девиз белән яшәнеләр. Без үзебезнең кулдан килгән саклы, бөтәсен дә тырыштырдык. Менә бүгенге көндә тамакларыбыз юк. Эшләребез бөтен, балаларыбыз исән булсын, шулай торып ошо сугышлар бетеп, ошо дөньяның кадерен белеп яшәргә насип булсын. Барыбызга да исәнлек, саулык теләйм. Менә ошо обелискны эшләгән бөтә авылдашлар кем катышкан, шуларга бигрәк зур итеп рәхмәт укыйм. Кемнәр аксалата ярдәм иткән, агай-энеләре һәрберсе килеп, менә шул тиклегем инде күзләргә яшь тыгыла дигәндәй. Барсы да катнаштылар. Менә безнең атайларны күрмәдек, нинди төстә икән атай дип әйтәләр бит инде. Шуның шикелле бездә нинди төстә икән дә белмәдек. Минем бабайның атасының фотосы да юк менә. Шулай да һәрберсен искә алабыз. Елда шушы атайларны, инәйләрне без искә алып торайык. Шундый матур килеп сыкты бит инде мемориал тинегез. Без бик шатбыз, менә бөтә авыл катнашты. Бүтәгезгә дә зур рәхмәт, менә килгән кунакларга да исәнлек, саулык бирсәм Ходай. Менә гел шулай бергә тату итеп, бергә аралашып, хәл-әхвалләрне сорашып, бергә яшәргә насип булсын. Зур рәхмәт сезгә барыгызга ла. Һәйкәл булып калка еңүселәр, һәйкәл булып баса батырдар. Ә батырдар 2 тапкыр үлмәй, ердә улар мәңге балкырдар. Почетное право открыть памятником воинам-землякам, участникам Великой Отечественной войны предоставляется главе администрации муниципального района Бишбулякский район Зарипову Артуру Мухлисовичу, депутату сельского поселения Демский сельский совет Сидикову Федану Минизакировичу, односельчанам, принявшим активное участие в строительстве мемориала Халикову Рауфу Гафуровичу, Сидикову Минизакирову Хуснуллиновичу, Шугаипову Айдару Адельгареевичу. А сейчас перед вами выступают учащиеся школы. Ортаһында һәйкәл тора, истә һаман дәһшәтле көндәр, эндәшә һаман йөрәк таушы, тыныс булһын дөнья кешеләр. Ортасында һәйкәл тора, күз карашы, аның һагышы, барыһы да үзебездән тора, булдырмаска кәрәк һугышты. Һәйкәл булып калкан еңүселәр, һәйкәл булып баса батырдар, а батырдар 2 тапкыр үлмәй, ердә улар мәңге балкырдар. Хәтерләре кайда күмелһәләр, исемдәре мәңге хәтердә. Тоғрылыққа, уяулыққа хақсы мәрмәр һәйкәл утлы хәтирә. Хәбәре кайдалы билгәһез, тупагын күмгән дәүләндә, мәйдә күңелдән бер касан, илесен кәшеп үлгән. Дошман яуын тармар иткән сакта, йөрәгенә кайнар кан тамды, үзе үлһә матур исеме калды, киң ватанга даны таралды.
Таш һәйкәлдәр, балкый тыныс кына, өйрәнгәндәр улар тынлыкка. Һәйкәлдәргә киләйек, гөлдәр куяйык, һәйкәлдәрне тыңлайык тын гына. Путь к победе был не близкий, не забыть ни лихих годин. Обелиски, обелиски, как не помнится один. Скорбь и гордость, не отчаяние, на лице хранит солдат. Здесь мои односельчане поименно стали в ряд. Сколько прошагали мили, и пришлось им умереть. Эта память пофамильна, не изгладить, не стереть. Треть фамилии есть и наша. Дядя мой, ему привет. И какой он дядя, 18 полон лет. Не услышать его пульса, лишь святый на пьедестал. Он как все здесь не вернулся, просто без вести пропал. Картаймагыз әле, ветерандар, Европаны һаклап калган ирҙәр. Хәтерләйҙәр һеҙҙе данлы юлдар, хәтерләйҙәр һеҙҙе азат илдәр. Илдәр йырлай байрам көндәрендә, һеҙҙең йәшлек еңеү көйҙәрендә. Һеҙ уларға ирек килтерҙегеҙ, шатлык килтерҙегеҙ өйҙәренә. Картаймагыз әле, ветерандар, илгә дан килтергән тынмас йәндәр. Һеҙгә тейеш әле бик күп назар, һеҙгә тейеш әле бик күп яздар. Спасибо вам за все, отцы и деды, тем, кто врага штыком и пулей брал, и тем, кто, приближая День Победы, неделями цеха не покидал. Спасибо женщинам, трудившимся на нивах, осиротевших сел и деревень. Спасибо вам за праздник наш счастливый, за этот трудный и прекрасный день. Мир очень нужен нашей планете. Мир нужен взрослым. Мир нужен детям. Мир нужен всем. Хәҙер һеҙгә Ғүмәр вә Ләйлә шиғыр уҡый. Һәйкәл тора, имеш һөйләйҙәр, был билдәһеҙ һалдат һәйкәле. Билдәһеҙме, был баҡар кеше. Билдәһеҙме, хәтер әйт әле. Ата-тыға күтәрелдек бергә. Йыға һуҡты әжәл бер мәлде. Ваҡытлыса йәнә терелдем мин. Ул мәңгелек һынға әйләнде. Башыһында түтәл-түтәл гөлдәр, баш өҫтөндә таңдан ҡоштар һайрай, эргәһендә уйнай балалар. Ә артында уның сал сәсле бер ҡатын, ил инәһе улдыр, моғайын. Нисәмә йылдар инде, өнһөҙ илай, һалҡын ташҡа терәп маңлайын. Еңеү, ҡояш балҡый бер битеңдә моңһоу ай һаман. Бер күҙеңдән шатлык нуры һибелә, бер күҙеңдән әсе йәш тама. Хөрмәтле авылдашлар, һеҙгә бына тағы беҙгә Бакирова Нәсима апай үҙенең шиғырҙары менән килгән, уны тыңлап үтәйек, беҙҙе ҡотлап үтһен. Шуңа күрә шиғырҙар яҙа башларайым, инде шуңа күрә үҙемнең шиғырҙарымды һеҙгә ишеттерһем килә. Төштәремә керә туған ауылым, йүгереп кенә бәлки һағыныуҙарым бәлки шулдыр ул. Йүгереп кенә ҡайтып килер инем, бер туғандарым унда юҡтыр шул. Яҙҙар еткәс, ҡоштар ҡайтҡас, йылда килә минең ҡайтаһым. Иң берсе тулҡынланып асып керәм, зияраттың кесе ҡапҡаһын. Унда ята атам һөйәктәре, туғандарҙың изге исеме. Мин уларға килеп башым иәм, һәм таҙартып хөрмәт итәмен. Күңелдәргә килә изге иҫтәлектәр, хәтирәләр керә йөрәккә. Эй Хоҙайым, ғүмер, маҙалыҡтар бир һин. Йылда килә минең ҡайтаһым. Ваҡытына 70 йыллыҡта хаҡта кәрәккән әшергә ҡайтаҡта уҡып китәйемде. 70 йыллыҡ еңеү таңын көтөп ала һәр бер йөрәк. Минең атай ветеранда, иҫтә тора, янда һымаҡ.
Хугыш яландарын үткән улар, алган орден, медалдар. Бош иәмен һеҙҙең алда, һеҙ беҙҙең ветерандар. Күпме һалдат башын һалған, яу ҡырында ятып ҡалған, туған илем онотмаған, һәр бер һалдат иҫтә һаман. Еңел тормош килде тейеп, онотмайыҡ еңеү тағын, иҫкә алып торайыҡ беҙ, һәр йыл һайын, һәр көн һайын. Бер генә мәктәпкә истәлеккә атайымның мәктәптән 40 йылдан яҙған доклады бар. Мында беренсе уҡытыусылар кемдәр эшләй башлаган, кемдәр эшләгән, атайым шул мәктәптә эшләгән кеше уҡытыусы булып, шуның истәлеген мәктәпкә тапшырып киткән бик ярай дип уйлайым. Атайымның истәлеге итеп. Яра, зур рәхмәт кынауға. Юғалтыуҙар алып килде һуғыш. Күпме ирҙәр ҡайтмай ҡалдылар. Шул ирҙәрҙең йоҡоларын һаҡлап, аҡ ҡайындар, моңһоу шаулайҙар. Вокаль коллектив башҡарыуында һалдаттар йыры.
Үлгәндәрҙе кире ҡайтмай тиҙәр. Ҡайта улар, ҡайта үлгәндәр. Иле өсөн яуҙа ҡалғандарҙың ҡайтып килгәндәрен күргән бар. Күргәнем бар изге ер өҫтөндә һәйкәл булып тора һәр ҡайҙа. Үлгәндәрҙең йөрәктәре тибә мәңгелек ут булып майҙанда. Шул уҡ коллектив башҡарыуында йыр «Мәңгелек ут». Бәрәңге важный, шунда хатта. Bir кайтмаһак, bir кайтырбыз дип китһәләр дә, күпме һалдат туган тупрагын күрү бәхетенә ирешә алмады. Улар еракта мәңгелек йокыга талдылар. Туган ватаны, туган җирләре өчен баштарын һалган был батырларны онытырга безнең хакыбыз юк. Безнең яхшы киләсәгебез, сабыйларның тыныч йокыһы өчен, немец илбасарларын җиңеп кайткан авылдашларыбызны, ветераннарыбызны зур хөрмәт белән искә алайык, дуслар.
Сквозь время говорят с нами те, кто уже никогда не вернется, не обнимет детей, внуков, друзей, любимых. Склоняя головы перед их светлой памятью, освободим сердца от гнева и жестокости. Вспомним, что мы сыны и дочери великого народа и будем достойны его. Поклонимся же низко тем, кто положил свою жизнь на алтарь человечества. Почтим минутой молчания их память. Минута молчания. Hürmetli avuldaşlar, qonaqlar, хәзер яуда һәлак булган, дошманды еңеп кайткан авылдашларыбыз исеменә һәйкәленә веноктар һалабыз. Рәхмәт итегез. Возложение венков. Уртага коёбыз монда. Хлеб. Bizning oldimizda Sidikov Zokir o'z yolg'on suveren boshqaradi. Sidikov Хаснулла Газизулла улы менің атайым. Ол екінші ватан соғысы, бейік ватан соғысы гвардия үлкен лейтенанты. Оға арнап жазылған жерімді тәқдим етемін. Бұл жер енді барлық соғыс ветерандарына, яуда ятып қалған, қайта алмай қалғандар, башын алған жаугерлерге барығынала құрметімнен жаңғырады. Майлар бұғыз яралары, инді күтмен йылдар ұды ала. Рәнжішменен жанған халқы білдің, үйештері көптен кипәлі. Әрнүлерім менен йырмай алам,
балаларын ейгіріп қалқа, айта алмай қалғандар юлы болып. Атайымның ордендарын алам, ұлыс яланына көсемін. Әр ордендің тарихтары бойлап, Берлинге барып кетемін. Ямғыр болып жауған пуляларды, снаряд ярсықтары Алын айын сартлаған бомбалар, өтесінде ғатай күрдегенмен. Жаздар еткес қашып қаудар ярғай, жаугердің ағысының болып. Қарып айтпас ядым жайғырып алға, айта алмай қалғандар юлы болып. Әр сап бұрысылығы, әзиз ерім несек яуланған. Туған ері біздің әр адымы, антұйыштар менен дауыланған. Илі халқы үшін енін берген, батырларыңнан даны мәңгілі. Құштар болып ұсып айтады, туған жаққа изге ені болып. Байтығыл құстарым, қырқаларым тұрмақ құстарым. Байтығыл құстарым, қарсы алырмын мен жаздарым. Байтығыл құстарым, қырқаларым тұрнақ құстарым. Байтығыл құстарым, жаугерлерім бізге солдаттарым, құстарым. Біздің алдығызда Дәулетбаева Рәмилә апай «Қыр қаздары» шиғырын оқиды. Рафаэль Сафин «Қырқаздары». Түнде түгел, түште көрдім оны, язғы таңдың хыбылып атқанын, күміш сандер болып деділішіп, қырқаздары ұсып қайтқанын. Ер ем-ешіл ине, көк зеп зәңгер, шундай yoqdi suvoq yoz ini. Yerga, көкке, түпсіз зәңгерлікке, бақта оqlingdan yoz indi. Шундай yoqdi suvoq yoz ini. Қырқаздары ұсып келейіні, таң нұрына мансып түштерін. Неңәлі шол түші ұнытылмай, ұнытылғанда башқа түштерім. Қырқаздары ұсып келіп түшті, тынық көл бойына баллыққа. Хаумығыз қаздар деген инім, хаумы яқташ деген тауышқа. Ышанмайда тұрдым, менің олда қаздар түгіліні қалдаттар. Хаумы туған тейдер, бізді тейдер, ұнытманым әлі яқташтар. İşleyder meli, biz bittiyder, yauza ölüp kalgan soldatlar.
Ер уянған сақта, несі кетіп ұйықтап ятмақ керек қабірде. Қыр қыздары болып, туған яққа қайтып түштік бұна қадірде. Табиғаттың уяу бір мәлінде, яз сайын біз шулай итәбіз. Хабан хүріп кеткен жерімізді, хаман күткен әселерімізді, балаларымызды, иселерімізді яз сайын бір көріп итәбіз. Тек өздері гіне көрмей қала, көрінеміз біз бары түштегіне. Түштегіне бізге, түштегіне ысырашырға құқық берілген. Тек бары қаздар болып қана қайталабыз ұсып біз елге. Бүгін Bizden bizge bir ne gerek түгіл. Тек шуға хіз құлақ қалығыз. Ұнытмағыз бізді, ұнытмағыз. Ешірақ еске алығыз. Құяшлығыла болыр күндерігіз. Ояз көкті қапылар бұлытта. Ұнытмағыз бізді, ұнытқағыз. Қойталмабыз, қаздар болып та. Бүгін түсте түгіл, үнде қарап тұрдым, жазғы таңдың хызылып атқанын, күміш сынжыр болып тізілішіп, қырқаздары ұсып қайтқанын. Жеңіл келді ерде нұрға көміп, шатлық мұнан көзде салатып, келді ол күн ғұрыр көкіректерде, орден медалдарды сыңлатып. Вокаль коллектив башқаруында батырдар ері. Айтулары бүтті білге бәлі кере туған елдерге. Бәйгі түгіл яуқырлары мүмкін болмас байтулары бүтті білге бәлі кере туған елдерге. Ярая өлік бел, өлім бар деп білмәлік бел, үттік елдер, үттік яуда, езге яуларына. Bulmadı başkurt baylarda, vazirlik yazdı ayda, İslam'a yırdılar diyen olup yarlarda. Bulmadı başkurt baylarda, vazirlik yazdı ayda, İslam'a yırdılar diyen olup yarlarda. Ötken yerler var ikende görür günler şatlıkları kanat yeye bizim yırdardır. Ağındırgan tuğan yaptar tıp bakıp gile atlardan mürküle sangırküle bizim yollardan. Ağındırgan tuğan yaptar tıp bakıp gile atlardan mürküle sangırküle bizim yollardan. Oy yollardan. Шаймарданова Айгүл башқаруында Бүриян қыздары биюі.
Айта тиеп, үзәктәр өзелгәндә, ослы бер кыр булып күктә, торналар тезелгәндә, безнең йөрәгебезгә кайтыр тинек, туган сөягебезгә. Сезнең алдыгызда Тәнзилә Шыкаепова башкаруында йыр, кайталар инде кыр казлары. Doğru
Хәзер һеҙҙең өсөн Харрасовтар, Айдар менән Илдар Смуглянка бейеүен бейей. Как-то летом на рассвете заглянулся в синий сад. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я хотел, захотел вдруг сказать, станем над рекою свои летние кричать. Смуглявый, зеленый лист цветной, давно влюбленный ты, ученый бред с тобой. Зеленый, который кудрявый, молдаванка отвечала парню блажь. Партизанский, молдаванский собирается отряд. Вчера партизаны потом покинули родной. Ждет тебя дорога к партизанам лесной. Рассмотрявый, зеленый лист цветной, Кудряна вырастает от собой. Зеленый, зеленый, кудрявый, кудрявый. Был безнең Адна егетләре булды. Уларның картаталары Имашев Рифкат Абизгилде улы. Весне мы радуемся свету, благодарим за всю победу, за мирный день, спокойный труд, за то, что птицы нам поют, за радость жизни, за покой, что смех детей журчит рекой. В исполнении учащихся танец «Катюша». Бөек еңүгә 77 ел. Йылдар уза, дөнья яңа буындар килә. Әмма кан кыйгы сугыштар тураһында онытырга беребезнең дә хакыбыз юк. Азатлык өчен көрәштә катнашып, еңү ялаган батырларның истәлеген кадерләп хаклаyak. Уларның исеме онытылмас эштәре якты маяк булып буындардан буындарга күсте. Хөрмәтле авылдашлар,
Бүгінгі еңу байрамы менен ысын көңілден ихлас тәбриклейбез. Бөтәгезгә лә зур рәхмәт. Бына шул хәтлегем халык кыйлган. Күпме зур эш башкарылды. Бездә бүген икеләтә байрам. Бер еңу байрамы һәм олы ошондай мемориал асу. Үзегез күреп торасыз, авыл халкы көсен йәлләмәне, аксаны ла йәлләмәнеләр. Бuna 166 мең акса йылган аксага бары тик материал гына алынды, ул материалга йетмәй калды. Калган аксаларды, калган материалды халык тагыла өстәмә йыйды. Һәр кем өйеннән нимә алып килә алды, кем кайда бара алды. Бер ниндәй расходник дип битендә бер акса бер кайда йыелган аксаны тотынмадык. Шуңа кешеләргә зур рәхмәт әйтәм килә. Өстәп шул хәтлегем тырышкандарына 200 меңдән артык өстәмә акса йылды. Бөтә эше өстенә һәм буш кабыт инде. Шуңа авыл халкына зур рәхмәт. Субботникларга 40тан артык кеше йылган вакытлар булды. Бундай бердәмлек әле Азнайда күренгәне юк. Шул хәтлегем без шатбыз. Азнай халкында алдында баш иябез. Зур рәхмәт. Безнең мәсҗид, музей һәм памятник. Наши священные места, где мы будем поклоняться. Шуның өчен бу yerdə хаклайык, күз караһы күп хаклап тотырга кирәк. Бында гына безнең әле мемориалды төзү бетмәй, күреп торасыз, яшәртү кирәк. Күп әйберләрне төзеп бетергә кирәк. Артабанда без көсебезне халырга тазарту, субботниклар үткәрергә, буяу һәм башка киңәйтү яктарын карарга кирәк. Бөтәгезгә зур рәхмәт. Еңү байрамынан һезне кайнар котлайм. Низкий поклон вам, мужественные солдаты, доблестные труженики тыла, дети Великой Отечественной. Пусть будет мирным это небо и теплым отчий дом. Пусть будет счастлив наш народ, пусть здравствует и процветает наша Родина. А сейчас все вместе исполним песню «Солнечный круг».
Гостей праздника приглашаем посадить деревья возле мемориала. Хәзер безнең бәләкәс балалар, җиян-җиянсәрләр үзләренең алып килгән сардарын күккә осырырга да хыялланалар. Шуны осырганнар инде. Давайте! День Победы, как он был от нас. Это праздник, сединою повеса, это радость, со слезами на глазах. День Победы, День Победы. Уважаемые односельчане, гости, сейчас мы предлагаем закрепить вот это открытие мемориала участникам Великой Отечественной войны посадкой деревьев. У нас приглашаются гости администрации, пожалуйста. Рафиков Самат, да. Участник боевых действий Чеченской Республики Мурзахан, Тимирбулатовой, Ахмедов Инжибовой. Не летит, просто будет летать. Чуть ниже, может, надо, опустить чуть-чуть ниже, вот так. Айда, давай. Boşkadan da bidire de var iki ya. İki bidire var boşkadan. Bismillah деп отырдық. Шоури беннен директ бір сәтте бітір алды. Кейін камераны расправка. Камера. Рептор үзіліп кетмеді. Yolcuların hasta kaldırırız. Yolcuların hasta. Şişkiler. Руль у меня мне.
Днем Победы, уважаемые весельчане, гости праздника! На этом торжественный митинг, посвященный открытию памятника воинам-землякам, участникам Великой Отечественной войны, героям тыла, объявляется закрытым. Приглашаем всех участников мероприятия, жителей села, учащихся в нашествии Бессмертного полка. В конце, после Бессмертного полка, собираемся для общего фото около мемориала. Бессмертный полк проходит по улице Центральный вниз. Bular bit kulib qoldi. Mana ma Fayz Rahmat Indus mana. Indus agay avdal didavga. Yo'q, so'chta o'lmagandir u. Bular Oğlum, eldeki tizile başlayalım. bu Indus agay bitgan qaytganday. İsmet Futbol. Ötebizde yeri yığılışıp, общий foto düşebilir. İstaristik foto bulasak bol. Қазақстан кімге успею распечатаю даже. Fayz Rahmat. Salahiddin bo'lsa ikkinchidir u da Indus Sabit S. Tugul. Farrahosh bit. Farrahosh. Yanlış yaptılar mı ki? Дорожный знак yana tüzüye başlayıp, eldeki salıp. Preseretler, başlarına. Дорожный знак yanında. Bir magazine taban tüzülebil. Bırakı gider. Boşumdan da bular. Bırakı gidebil. Klub yağına gitesek biz. Tüzülebil bir arkalı magazin yağına davaydı. Kolonanın başı знак yanında, ayda git. Tüzülebil. Balık, ayda git. Var ama. Ama. Kışayın. Tamam. Все нормально будет. Uzatap qaytara. Ayda mana shunda bosh ayda git. Dedilar bir xalq. Shu taqiriqdan burunlarga da kelerga. По 5 человек. По 5 человек, dedilar. Orqa ketmaslar. Давай по 6. Эти изгнать по 6 быстро. Yo'ylab qana. Mana shunday mелкий amasak. Mелкий ama. Orqa ketma. Во. Mana bu вообще-то оригинальный. Medallarım bilan naturalni.
не нарушаем, да? Дорожное движение. Туда хочет, король. Иванга билdim, это малолетик плекили. Барин не Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотел вдруг сказать: станем над рекою сорги летние встречать. Зеленый лист цветной, я влюбленный, перепутанный в самой зеленый, как белый кудрявый. Ильяс, где же табличка первый ряд? Бар? Волга. Как по тропинке в лес ушла, ходил я увидел, я пели, а смуглянке молдаванка задумала потихоньку. я в отряде повстречал, как смугляный, зеленый цветной. Темная ночь разделяет любимая нас. Тревожные черные Расцветали яблони, груши, поплыли туманы над рекой. Выходила Марья Катюша на высокий берег на крутой. Выходила Марья Катюша на высокий берег на крутой. Выходила, песню заводила, про степного сизого орла. Про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Которого любила, про того, чьи письма берегла. Болды, болды, ләктің. Онан да бар. Ортан кел. Ага, болды. Ау.
Кешке. Тігінен Исламалдан. Дядя Ира, сфотографируйте нас, пожалуйста. Яркая, красная. Лейсен, кел. Лейсен. Дин шуңа турам бит ул. Yok, o vaktan уже не то, уже не то. Карау бүгүндөн юк дейме бар. Турсун бекен сен. Рахмат. Я мен сымақтатып. Мынауны менде мектептен барады. Мен өзім генә төшергәндә шуңа торам да. Мынаусы минем класста. Bir yerde otururuz Китегезме? Я киев апай бергә төшәйбез. Ярай, үзең кел бер. Мин 90 ям. Фәнсә.